Алим Семена Гафел гаилә компаниясе җитәкчесе буларак сорыйсым килә. Бу яңа сезонда язгы вакытта нинди продукция белән халыкны бакчачыларны, тамашачыларны нинди продукция нәрсә белән шатландыра аласыз? Нинди товарлар, продукциялар, нинди үсентеләр, нинди агачлар тәкъдим итәсез бу яңа сезонда? Башlayсым килә башта Гафел турында кыскача гына әйтеп китәм. Кызык булды. Чөнки без инде 2009 елда ясалган компания, ачылган ул башта Greenwood дип атала. Без Greenwood ул шулай агач сату һәм ландшафт дизайн, комплекс эшләү белән шөгыльләнде. Но Казанда без инде 2014 елда менә күчтек Сава муниципаль Соба районына күчтек, налоговыйсыннан инде бөтен нәрсә күчереп, һәм монда әкрен генә шушы авыл җирлегендә дип әйтим инде, шушы агачлар сату һәм агачлар шул бакчачылыкка кирәкле товарлар сату буенча направление алмакчы булабыз. Шушы 2 ел эчендә мин инде безнең Собаның ничек дип әйтим, системасын өйрәнеп, аудиториясын, шул теге рынок өйрәнеп инде быел әлбәттә зурайырга, үсешкә команда итәбез. Но беренчедән аның идеясы, миссиясы инде безнең компаниянең ул гаилә компаниясе буларак ул безнең тегенчектер иптәшем белән үземнең уртак бер идеология инде дип карыйбыз. Чөнки ул теге балаңа да кала торган. Аның безнең направление, безнең миссия дип әйтим. Просто алып сатуына түгел. Безнең сату тәмләп сатырга. Ул теге агачны ату, агачны матурлап упаковать. Безнең күрәсез, даже прайс-листны да безнең беренче битләре шулай ясала. Безнең шулай интернет-магазин, интернеттан заказ бирә алабыз. Так, любой кеше интернеттан заказывать ала, без аңа җавап бирәбез. Безнең bütün системаларны куйдык. Кешегә җайлы һәм аңлатмалы каталоглар эшләнгән. Шулай ук безнең өйрәнәбез хәзер һәрбер товар белән мәсәлән нәрсә алырга да, менә шулай агачны саталар. Агачны бәйләргә бау бирмиләр, да. Безнең шулай бауларын, теге таякларын, махсус бау, теге бу жырт метран бау инде бу 1-2 елдан шири үзе ширип чы. Ул теге капрон бау белән бәйләсәм бит агачны суя дип әйтергә була инде. Кисә башлый. Шуның өчен bütün җайламаларын быел инде шулай әйтеп киткәнчә алдарак секаторлар, шул химикатлар, bütün препаратлар, bütün нәрсәне әйтеп инде. Ну, нинди агачлар үсентеләр анда күбрәк? Безнең әлбәттә хыялланабыз, хыялы тормышка ашыра бирсә, декоратив агачлар сатуга инде. Но хәрге вакытта безнең күбесе җиләк-җимеш, ул алма агачлар, грушалар, шияләр, тагын күп теге карлыганнар, ну bütün куаклар безнең пока бакчачылык агачлары. Гафел гаилә şirkәте үз бер урында гына тормый. Менә без бу фотосураттан, картинада күрәсез, менә шулай алып була. Бу визуализация. Визуализация. Нәрсә бу менә сез ничек үсәргә җыйнасыз, сезнең концепция, стратегиягыз нинди? Менә бераз тамашачыларга да сөйләп китсәң. Теге Америкада да сөйләп киттек бит. Менә әгәр дә сез backyard nursery дип язсагыз, Америкада, ну, английчә. Америкада бик күп кеше менә бәләкәй, ну, шундый авылларда шөгыльләнә. Бу үзенә бер төр агачлар һәм агач шу бакчачылыкка сата торган бер сату өлкәсе. Монда булачак инде декоратив агачлар, күрәсез монда теге бер өлешендә агачлар ишке якта, теге бүтән алма агачлар һәм кара теге җиләк-җимешле ашык тамыр системалы агачларны ашыклыкта сатарга ярамый. Ишкедә инде монда 2 этажлы зданиесе. Ну, бу Алла бирсә, безнең быел һәм 2нче елга төзелеп бетерәтеш Саба байлар Сабасында ачылачак. Тукай урамы. Тукай урамында Алла бирсә, ачылгач инде бүтән кешендәген чакырып. Аны монда шундай бассейнда булачак. Бу водоем. Но монда инде әзмәс теге ландшафтны әкренгә бакчамны да әйтеп шул бер
parkovый zona итеп ясыйсы килә инде аны. Ягъни шушындай әкияти дөньяны без чит илдә генә түгел, менә Сабаның үзендә дә күрә алачакбыз дигән сүз. Алла бирсә, Алла бирсә.